Тагыша büyük татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Шоу-бизнес яңалыкларын яктыртып баручы шоу-biz тапшыруын башлап җибәрәбез. Бүгенге тапшыруда Шүпшар тапшыруын алып баручы Руслан Харисов белән Рамил Агдеевка янаулы хатлар килә. Хәмдүнә Тимергалиева бүтән бер кайчанда Галигә барам әле хитен башкармаячак. Данир Сабировка Салават Фатхетдиновның 30 меңлек күзлеге бүләккә булырмы? Эльвира Хамматованы төрмәгә утыртканнар. Раяз Фасыйхов үзенең микрофонын мылтыкка алыштырган. Шоу-biz тапшыру кысаларында без әле сезне яңа клиплар белән дә таныштырып барырбыз. Бүгенге премьера Ринат Рахматуллиннан. Галигә барам әле. Моннан 10 еллар элек Хәмдүнә Тимергалиева әлеге җырга өр-яңа сулыш өрә. Бу җыр бомбага Хәмдүнә Тимергалиеваның визит карточкасына әйләнде. Аны хәзердә яраталар, кушылып җырлыйлар. Бу җырны хәтта берникадәр үзгәртеп, Хәмдүнә Тимергалиева Мөнир Рахмаев турында кызыклы гына 4 еллыкларда барлыкка килде. Галигә барам әле, Мөниргә барам әле. Максимга да аллы барган мин кемнән калган әле дип пышылдашты халык. Менә сезгә бер сенсацион яңалык. Хәмдүнә Тимергалиева башка бу җырны бер кашан да җырламаячак. Ни өчен икәнлеген дә аңлата Хәмдүнә апа үзе. Бактың исә бу җырны ул баянист Рөстәм Валиевка кушылып җырлаган икән. Ул мәрхүм булганнан соң аны алыштырырлык кеше юк дип белдерә җырчы. Шуңа күрә үзенең юбилей концертында Хәмдүнә Тимергалиева бу җырының видео язмасын гына тәкъдим итте дип яза intertat.ru порталы. Без исә шулай ук Рөстәм Валиевның якты истәлегенә дип әлеге видео язманы сезнең игътибарыгызга тәкъдим итербез. Галигә бармаска уйладым бит әле. Кемгә барасың алай булса? Сиңа подавно юк. Уйлап тордым да ахырсы. Турназарифка барырмындыр. Толдага күп баласы. Рәхмәт яугыры үзем Сауит баласы. Шүпшар тапшыру алып баручылары Руслан Харисов белән Рамил Агдеев атна сайын үзләренең тапшыруларында татар эстрадасының клипларын тармар иде. Шуңа күрә дә эстрада җырчыларыннан шактый эләгә егетләргә. Моңарчы исә җырчыларын җиктер моңа тыныч караган булса, соңгы арада алып баручыларга янаулы хатлар килә башлаган. Егетләр, сез артык кыюланып киттегез. Кемнән көлгәнлегегезне аңлыйсызмы дигән бер хат килеп төшкән аларга. Егетләр бу хатның кемнән килгәнлеген әйтә алмый. Тик менә ачыктан-ачык янаучылар да бар ди Рамил. Мәсәлән, Инстаграмда бер комментариядә җырчы Айгөл Рахимова егетләргә үтерәм дип язып калдырган. Иң шәп пародия осталарының берсе Данир Сабировка кайчандыр маэстро Салават Фатхетдинов сиңа сәхнәгә чыгып йөрергә кирәкми. Буйыңсының әллә ни юк һәм тавышың да уртача гына дип әйткән булган. Һәм менә бу сүзләр Данир Сабировка тагы да үсәр өчен, сәхнәгә чыгыр өчен, үзен күрсәтер өчен стимул булган. Кайчандыр шушы сүзләрне әйткән Салават Фатхетдинов хәзер Данир Сабиров концертларына йөри. Һәм ул күрсәткән пародияләрдән көлә. Пародия дигәннән Салават Фатхетдиновны Данирдан да яхшы күрсәтүче юктыр ул мөгаен. Әле шуңа өстәп маэстро Данир Сабировка үзенең күзлеген дә бүләк итәргә вәгъдә биргән. Чөнки Данир Сабиров сүзләренчә, аңа пародияны тулысынча яхшы күрсәтер өчен Салаватның нибары 30 меңлек күзлеге җитми. Шоу-бизнес яңалыкларын алга таба дәвам итик. Җырчы Эльвира Хамматованы төрмәгә утыртканнар. Ираны бик нык каты җәберләгән. Ул кылмаган җинаятләрдә гаепләгән һәм ахыр чиктә Эльвира төрмәгә эләккән. Менә шушы урында мин интриганы туктатып, күп нукталар куям. Чөнки бу Эльвира Хамматованың булачак клибының сценарие. Һәм менә хәтта ире шулай җәберләүгә карамастан Хамматова рәхмәт сиңа дип җырлый. Ни өчен ул рәхмәт әйтә, буларның барысын да без булачак клибында күрә алырбыз. Әлегә әйдәгез Эльвира Хамматованың җырын тыңлап узыйк. Рәхмәт сиңа,
Rayaz Fasıqov mikrofonun mıltıqqa alıştırğan. Həm dostları bilə jiyilişib, barısı birgə avğa шығып ketkenler. Rayaz Fasıqovның av bilə qızıqsınığını indi köplərigiz bilədir. Lakin bu yolu alar barıb, zor pışı atıp qaytqanlar. 21-ci ғасырда көңіл ашының түрлі шаралары бар бет. Hayvanlarını qızğanmısыңмын сұрауына Rayaz ise былай деп жауап бере. Мен бит ауыл малайы, тамырлар хаман жерге тарта. Менә минем белән бер тапкыр гына булса да ауга чыгып карасагыз, сез моның ни кадәрле кызык икәнлеген, күпме адреналин чыкканлыгын аңлап алыр идегез дип сөйли Rayaz. Biz tapşırığı başında sizni яңа kliplar bilen de tanıştırıp barırız diye vəqdə etken idik. Həmmənə sizin ixtibarınızға premyera. Әлгі klip bir ayılık çürülgen bulğan. Rinat Rıxmatulin sözlərincə, ol klip çürü günü onun bek tığız ötken. Başta ol TNTV telekanalında uzuşu təmli kreş tapşırığına kelip ketken. Anları günün ikinci yartısında Showbiz tapşırığında көрініп alğan. Həm soğundan tünü boyu klip çürgen. Klipning nechik tushirilganini aytamiz, biz de bir ko'z bilan gina bo'lsa da qarab ketik. Showbiz tapşırığı bilan birge biz Bolalı Salyanka proyektine artistlar toplauimizni davom etamiz. Uzgan tapşırıqda biz sizge Haniye Farhi bilan uchrashuvni taqdim etgan bo'lsak, bu atnada ise Rustam Asayev xamanın qizi Gulnaz bilan bowling o'ynarga borib kelik. Ketdik. Dostlar, bugün biz Rustam Asayev xamanın kızı Gulnaz Asayev bilan bowling oynarga keldik. Alar menim yanashimda, men hozir biroz gina to'xtalib, endi әңгәмә qurib olamiz. Biz esenmisiz? Esenmisiz Gulnaz? Bugün birinchi so'rovni berasi keldim. Shunda ko'ngil shu o'zaklarni siz yosh yuraysizmi? Bek еш kelib chiqmish ул. Ikimizda gastrolda qizim endi o'zini bir jashib endi hozir jırlab jir kanikullari bo'ldi endi mana shuna ko'ra Ufada bo'lib, bugun birinchi kun Qozonda kanikuldan so'ng endi men endi shulay uyda bek turarga mumkinchilik bek oz deb aytırga bo'la. Shuna ko'ra mana bugun endi qizimning birinchi kanikuldan so'ng azrak birinchi sentyabrda da balalarni bir soatga gina maktabga olib boralardi. Shundan so'ng nindida bo'lsa yol aytu nelari yol ettiralari. Shulay bugun qizim bilan endi biroz shundan da endi zaklamay bitdi. O'zingiz bilganingcha
konsertlarımız bulacak. Mana şu konsert alından biraz oynayırız da, ezerek fizik көңіл ашабыз, һәм инде шулай иҗат буенча да сөйләшәбез, җырлар карыйбыз, тональностьлар, тегесе булса, безнең инде общий сүзләр Аллага шөкер, иҗатыбыз, шуңа күрә менә монда инде шундый рахат, шундый уютный җирдә, һәм инде көтмәгәндә сезне дә күрү бик шат. Сезне күрүгә бик шатбыз. Әйе, шулай саугалап кына йөрибез, кемнәр кая ялый итә, без шунда шалт микрофон белән килеп чыгабыз. Гөлназ, син шулай ук менә әтиең әйтте, җырлап йөрисең димме? Кайларда җырлыйсың син? Нинди концертларда? Күбрәген мин Башкортстанда җырлыйм. Башкортстанда үзем туып үскәч, үземнең халкым, үземнең зрителем дип әйтим, Башкортстанда. Шуңа күбрәк Башкортстанда. Ләкин син монда хәзер бит Казанда укыйсың, әйеме? Төгәлрәк итеп әйтеп китсәң иде, кая, ничек? Мин Казан музыка көллиятендә укыйм, Алхадиев исемендә 1-нче курста. Вокал буенча Туишева Ания Халиловнада. Вокал буенча. Сине кемдер вокалга таба этәрдеме? Анда әтиң әйтем, кызым, син бик матур җырлыйсың, әйдә минем арттан, мин сине сәхнәгә алып менәм, син йолдыз булачаксың. Яисә ничектер син үзеннән үзе шунда алып килеп чыгардымы тормыш? Ничегрәк булды менә бу музыка буенча китү? Мин бәләкәйдән әниләр белән гастрольгә йөргәч, минем ул бәләкәйдән килде. Һәм бәләкәй чактан ук мин шуны күреп үскәч, үземне бүтән профессиядә күрергә дә күрә дә алмыйм дип әйтәсе килә. Һәм инде шулай Җырчы һәм бар тик җырчы булачаксың. Әлбәттә, но бер 5 ел тому назад мин үземне балерина итеп күргән идем һәм училище, хореографический училищега укырга кердем. Шунда 5 ел укыдым да һәм җырчы булырга булдым. Димәк, син балеринада, шулай бит, син балет белән шөгыльләндең һәм яхшы бийсең. Әйе, балерина. Бу бит искиткеч бренди кызыклы оригиналь номер уйлап чыгарырга мөмкин хәтта. Әйе, мине менә Алла бирсә үземнең концертымда үземнең шул балетта укыган әйберләремне күрсәтергә иде, Алла бирсә. Билаз, мин тагын бер идея туды, мин сиңа әйтермен, ярыймы? Айлар көтәм, еллар көтәм, бик ышанам, табарсың синсез төссез тормышымны, ак төсләргә манарсың. Тап сине мине тап инде, юлларым ачык инде, бар тормышлы киләчәккә үзең белән ал инде. Тап син мине тап инде, юлларым ачык инде, бар тормышлы киләчәккә үзең белән ал инде. Тап син мине тап инде, юлларым ачык инде, бар тормышлы киләчәккә үзең белән ал инде. Рөстәм, сез инде танылган җырчы буларагымы? Менә Гөлназ турында нәрсә әйтә аласыз? Кызыгызга биргән кебек бәя бирү түгелме? Менә әгәр сез аңа теге читтән карасагыз, сез аның талантын ничек бәялисез? Тавышын ничек бәялисез? Гөлназ чыннан да ул инде үзе дә белми, аңа бары тик 3 яшь иде микән, 3 яшьтә тулмаган булгандыр. Безнең мәктәптә элек менә туган авылымның туган мәктәбендә безне әти-әниләр шулай ук җырлый бит инде, җырлый дип инде авылча инде, безнең самодеятельный дип әйтергә кирәк. Шул вакытта безне чакыралар иде гаилә белән инде. Һәм шул вакытта без аның әнисе белән җырлап торганда, Гөлназ зритель буларак утыра иде. Йөгереп кенә чыгып, микрофонны миннән тартып алып, үзе җырлап китте. Аны берсе дә әйтмәгән бит инде чыгып җырла дип. Һәм ул шулай ук кичкенә вакытыннан ук мультфильмнар карамады. Ул бары тик концертлар, видео кассеталар иде. Шул кассета биткәнче карый иде аны. Аннан соң ул кассета биткәч үзеннән үзе кирдән әйләндереп, яңадан башка куядыр бит инде 8дә булса. Менә шулай дип ул концертлар тыңлап кына үскән бала. Аны мин менә үзем кызым җырчы буласың дип кенә әйтмәдем бер вакытта да. О, шуннан да Аллаһ Тәгалә биргән икән ул талантны. Ул инде миңа аңа бары тик нәрсә әйтәм, бездән яхшырак җырчы бул, шын җырчы бул, матур репертуар җырла дип менә үзебезнең классик әсәрләрендә җырларга, халык җырларында аның инде әти буларак мин теге зур бәя бирә алмыйм. Бары тик нәрсәне әйтәсе килә. Аның чыннан да Худайдан бирелгән тембры бар, моңы бар. Менә шул тембр моңга тагы да үзенең
вокал білімі болса, мына келешекте де бүгін де енді Аллаға шүкір халқыбызның, татар халқыбызның бір йылдыз шығы болсын еді. Шундай тілегенді мен әти боларақ. Амин, шулай булсын. Узган елны сез беренче тапкыр әле дуэт булып та кушылып җырладыгыз. Шулай бит махсус балалы солянка концертына дип сез дуэт яздырган идегез. Ничек дип аталады әле ул җыр? Ул җыр кышкы романс иде. Шулай безнең якташыбыз Римавый Хасанов иҗат иткән. Ул инде шулай классик җырга әйләнгән кышкы романсны беренче тапкыр 12 залында сезгә рәхмәт Гөлназ, сез чакыру буенча халык яратты, шуннан да мин үзем дә инде дулкынланып, хәтта күземә яшьләр тулып, җырлап та алдым. Анда залдагы тамашачы да җырлады, чөнки сез җырлаганда мин шул вакытта интервью алып йөрдем. Һәр икенче кешенең күзендә яшь иде. Шуннан да шундый бик җылы килеп чыкты. Киләчәктә дә Алла бирсә шулай булсын иде. Yazılar kile, yazılar kite, sular ağa, aylar ağa, günler ağa, sular ağa. Aylarının da, yıllarının da, sularının da, ağışından izler, kala izler, kala. Seni benim sağışlarım, seni benim şadlık ilim, yuvaltır tağışlarım, seni benim sağışlarım. Bu yıl da çıkış yazısı bit әле, mi? Bu yıl нинди җыр башкарачак? Быйыл әтиемнең репертуарыннан җыр башкарачакбыз. Ансы әлегә сер булып калсын. Әти белән җырлау ничегрәк ул сәхнәдә? Әти белән әлбәттә дулкынландыра. Үзем теге беренче тапкыр чыкканда нык дулкынлана идем. Хәзер инде уже өйрәнелде. Гомумән ничек җырлавы җиңелрәк? Үзеңә генәме яисә кем беләндер дуэтта кушылыпмы? Үземә шахсан үземә килгәндә мин үзем генә җырларга яратам. Дуэтлар бик теген бармый, яратып бармый. Рөстәм сезгә? Чөнки тоналистлар туры килмәсә җайсызрак бит. Ике җыр чыга да ничектер бер-берсенә якынлашыр өчен кем җә түбәнрәк җырларга, җә биегрәк җырларга туры килә тоналист буенча инде. Шуңа күрә инде шул яклары бар. Бөтен мөмкинчелекне бәлки бар идеальный туры килгән ниләр, парлар инде дуэтны. Ул вакытны җырлау җиңел. Ул вакытны бу очракта инде икебез дә түбән тавышлыбыз кыз белән инде. Әмма ләкин инде тырышабыз, туры китеребез Алла бирсә дип уйлыйм. Бу юлысы да җыр элекке елдагыча җылатырлык кына булмасын, ул төрле җырлар булырга тиеш. Шуңа күрә инде быел Алла бирсә шулай кызымның сырын ачмыйм инде. Әмма ләкин бик матур җыр булырга тиеш, Алла бирсә. Әнә җырлар сайлаганда сез ничек сайлыйсыз? Рөстәм әйтә, Гөлназ ризалашамы яисә Гөлназ шулай үзеңнең теге үзеңнең фикереңне әйтеп, юга дип җыр булмас, туры килмәс ахрысы дип сез ниндер теге полемикага да кирип аласыз. Әлбәттә мин үзем әлегә профессиональ җырчы булмагач, әтиемне тыңларга тырышам. Әлбәттә. Но һәм алдагы көннәрдә уж үземнең сүзләрдә килеп чыгармаган. Гөлназ, әнә җырларда аңлашыла, ризалашасың. Чөнки әтиң профессионал чылапта бу өлкәдә һәм ул күбрәк белә, күбрәк аңлый музыка өлкәсендә, әйме? Калган өлкәләрдә син шулай ук әтиң белән бөтен нәрсә белән килешәсеңме яисә үз фикереңне әйтеп үзеңчә дә эшләп куярга мөмкинсеңме? Әйткән бар әтигә, күп әйткән бар. Мин әтиемнең күбрәк опера җырлаган яратам. Һәм аңа бер тапкыр түгел, көндә әйтәм шуны. Мәсәлән, шул өлкәдә, әйме? Мәсәлән, кием өлкәсендә әтиң ничектер сиңа ниндидер киртәләр куямы? Кызым, мондый кысканы киме? Кызым, чәчеңне булай тиреп үрмә. Менә шундыйрак тышкы кыяфәтеңә кагылышлы, мәсәлән, ниндидер билгеләмәләр. Менә әле күптән түгел генә авылда бер видеоны карап торган идек. Мин шулай ук дуэт башкарган идем. Фәдис әти белән.
Şunda mine tiyim etti. Senin ayakların kızım kekre onda ilk kıska kulmek kime dedi. Хәзин моңа нормаль карыйсың һәм әтиңнең киңәшләренә колак саласың. Min үземдә беләм аякның кекре икәнен шуңа. Әлбәттә. Рөстәм. Bir kimçiliğim var buna kızın ayağın kekere yasagamız. Элегәйтеле, ни хәтле кәкрерәк булса, шуның хәтле яхшырак, кәкре аяк арасында фәрештәләр очып йөри дип. Инде хәзер әйдәгез бергәләшеп уйнап алыйк, кайсыбыз очколарны күбрәк җыяр икән. Киттек? Senin bir sözüngde şide köngülümü жылытырга мәхәббәтле елмаюың барыны да оныттыра. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә, урта китеп бу тормышны яшәргә иркән безгә. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә, урта китеп бу тормышны яшәргә иркән безгә. Гиләс, бу син ничәнче тапкыр уйнавың, шундый яхшы уйныйсың, шундый яхшы нәтиҗәләр күрсәттең син монда, очколар җыйдың, бар бездән дә күбрәк итеп. Мин икенче тапкыр гына уйныйм һәм әллә кашаннан бәләки чакта гына уйнаганым шуның белән бүтән уйнаган юк. Рөстәм, сез? Мин боулинг еш булмаса да, елга 1-2 тапкыр уйныйбыз. Шуңа күрә миңа бик ошый бу. Моннарда рахатландырып, онытылып, бөтен дөньяны онытып, эмоциялар шундай ничек дип әйтим, бар үзенчә бер шундай бик ошый миңа бу уен. Монда мин арымыйм. Ә менә тагын аруны, стрессны нәрсә белән бетерә аласыз? Нәрсә белән басасыз? Нәрсә дип әйтим, төрле вакытлар була инде. Күбрәк менә спорт улышыннан фитнес-клубка барып килсәң дә рахат. Анардан энергия аласың, көч. Менә мин элек уйлыйдыр фитнес-клубта, соң аратадыр, штангалар күтәргәннән соң дип. Ул наоборот, русча әйткәндә бик ниге. Менә концертларга чыкканда, гастрольләргә, Вил Усманов минем коллега, аның көрәшче, ул менә спортсмен, аның белән барасың, аның энергетикасы шундый, көрәшче бит инде ул белеп шөгыльләнә ул эшне. Шуңа аның белән менә йөргәннән соң көч чыннан да шундый көч күрә. Концертларда әллә ничә концерт бирерди, көч була. Менә шуңа күрә спорт ул бик әйбәт нәрсә инде, спорт кирәк. Биләс, син безнең менә балерина, име? Балериналар бит инде без беләбез, алар үзләренең фигураларын һәрвакыт нормада тотарга тиешләр, аларга артыгай бер ашарга ярамый. Син шулай диетадамы? Әлеге көндә юк, чөнки әле җырларга кирәк, көч кирәк. Хореографическийда укыганда әлбәттә гел строжайший дисциплина иде, гел диеталарда гына бер нәрсә ашамыйча, хәтта обморокларга ягылып беткән идем. Хәзер инде барсы да яхшы. Ашыйм. Ашау кирәк, көч кирәк. Көч булыр өчен тәндә бераз ит кирәк бит инде. Шуңа күрә ул җырлау җиңел түгел. Шуңа күрә ашадыйбыз, мин йөргән инде аны, әгәр дә ашамаса. Элек чыннан да ашауның бер ни дә юк иде. Тау кебек чыкынып кына утыра иде. Хәзер Аллага шөкер. Алайса, без хәзер камераны сүндерәбез дә, зур гына бер пицца алып килеп куябыз бит һәм бәхәтләнеп тәмләп чәй эчәбез. Әлегә шоу-биз караучыларга теләкләрегезне җиткерә аласыз. Чыннан да исәнлек, саулык, һәр вакытта җыр-моң белән күңелегез күтәренке булсын. Якыннарыгыз, дусларыгыз исән-сау булсын, дөньялар тыныч булсын, имин булсын, һәр вакытта шундый яхшы эмоция белән яшәргә язсын. Мин әтинең теләкләренә кушылам.
Менә шулай әтиле кызлы дуэтны без Алла берсә балалы солянка концертында күрә алырбыз. Уңышлар сезгә. Уңышлар сезгә дә. Рәхмәт бик зур. Рөстәм Асаевның кызы Гөлназны без 2 ел рәттән җырлаткач, инде Алла берсә киләсе елга балет биетербез. Планнар зурдан һәм барлык планнарны без сезнең белән бергәләшеп тормышка ашырырбыз. Ә бүгенгә мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.